Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dulqınları televideniyesinde sizning tabriklау xatlarından tüzülgen Jirli Bulak deb isimlengen muzikal tapşırığımızı başlayız. Hem men qılıma birinci tabriklау xатын alam. Şemerdende yaşavşı 30 yıl temir yolda işlevşi en kadirli kişimiz Absalamov Rafil Ravis olan 50 yaşlık yubileyi bilen qutlayız. Qadirlimiz Rafil, seni ihlas көңелдән гомер бәйрәмең белән qutlayız. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең шиксезен генә телибез. Син минем саклаучымда, яклаучымда, тормышыбызны алып баручыбызда. 14 ел янган гаилә учагын сүндермичә, бер-беребезгә гел дә кирәк булып, кадерле һәм хөрмәтле кешеләр булып, озын гомер кичерергә язсын иде безгә. Шәфкатьле, изге күңелле, туган җанлы бит син. Килер еллар шатлык, куанычларга мул булсын. Гомернең күзләрендә пар канатларыбызны тигез кагып, бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, тынычлыкта, муллыкта, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп үтәргә насыйп булсын иде безгә. Кадерлем, язмышыма шиксез рәхмәтлемен. Таныштырган өчен синең белән. Күңелемә син шул кадәр якын, әйтерсең лә гомер буе белән. Тыныч, сабыр, игътибарлы, намуслы, тырыш, тыйнак, Ходай күркәм сыйфатларны биргәндер сиңа җыйнап. Гомумән син үрнәк кеше, матур гомер итәбез. Бер-беребезгә терәк булып, тормыш юлын үтәбез. Туган көнең котлы булсын, чын күңелдән зурлыйбыз. Авыр мичә озак яша диеп, теләкләрне юллыйбыз. Ходай тигезлектән аермасын, күпсенмәсен бәхет, шатлыкны. Син булганда миңа тыныч, рәхәт, бергә каршы алыйк картлыкны. Бирче шатлыкларны уртак итеп, авырлыклар килгәндә таянырлык, бәхетле мизгелләрне бергә кичерерлек, ярты җаның булып яшәрлек кешең булса, тормыш диңгезен кичүдә җиңелрәк. Син минем терәгем, саклаучым һәм яклаучым, ышанычлы кадерле кешем. Пар канатларыбыз кайрылмый, тормышыбызга куанып яшик, балаларыбызга, оныкларыбызга терәк һәм кирәк булып гомер итик. Тормыш сукмакларын бутамыйча, гел янәшә атлыйк. Хөрмәт белән әниебез Римма, тормыш иптәшең Рәйсә, балаларыбыз, оныкларыбыз, абыйларың һәм аларның гаиләләре диеп нокта куела. Тәбрикләү сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз. Барлык теләкләрегездә чынга ашсын. İlle de şeşek atalar Mehbetin yeneşende yürüse Yaşlıklerde geri paytalar Bir dost kayan her kim bu vakitini Avul ikeride biktiler Yaşadık, uftanmasın başka İlle de elimiz girek
Qanattırırsın gök, dünya meşakkatli bulmasa. Beni dostayan her kim bu bəxtini ağul iteride biktiler. İlle yaşayıp utanmaz seni başka, ille de elimiz girer. Beni dostayan her kim bu bəxtini ağul iteride biktiler. İlle yaşayıp utanmaz seni başka, ille de elimiz girer. Muhabbetke aman biz girer. Соба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Иштуган авылында яшәүче Зайнуллина Раушания Рафаэль кызына 50 яшь. Кызыбызны матур юбилее белән котлыйбыз. Язгы бирләр тулып яфрак ярган. Кояш җылысы җиһанны юаткан. Күңелдә дәртне уяткан мизгелдә безне дөньяда иң бәхетле кешеләр итеп, әти-әни исемен кушып, дөньябызны ямьләндереп җир йөзенә син тудың. Күңелләр моң наз белән тулган бер мәл бит ул яз. Йөрәктәге сүнмәс ялкын җырларга күчкән мизгел. Язгы таң җилләре, иртәнге сандуга җыры, яшь бөреләр булып мәхәббәт кичкән шыр. Кадерле Раушания кызыбыз, язмыш сиңа бары тик изгелекле язлар гына бүләк итсен. Сиңа аяз күк йөзе, шымыр чәчкәседәй ак бәхетләр, корыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлык телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, шат күңелле, ачык йөзле, ярдәмчел син. Киләчәктә дә киң күңелле, улы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрмей, озын гомер ит. Балаларыңның, якыннарыңның, оныкларыңның игелеген күреп, кияүбез Сәгыйдулла белән пар канатлы булып, тигезлектә яшәргә язсын. Кадерлебез, үткән гомер, кичкән еллар, аны санарга түгел, шигәгә кар кунган саен язны яңарта күңел. Язның назлы нурларыннан җаныңа үсә канат, яшьлегеңә кайтасың да, китә алмыйсың кабат. Синең әле алкышларга күмелә торган чагың, настоящий кеше булып күренә торган чагың. 80 түгел, 90 түгел, ни бары 50 генә, күтәрелгән чагың гына гомерең балкышына. Балаларың буй җиткергән, оныкларың тирәңдә, яннарыңнан да китмиләр, яратабыз диләр дә. Яшьләр сиңа әби дими, апай диеп дәшә әле, шатлык чәчеп, бәхет урып, яшә дә, яшә әле. Иң изгетләкләр белән әти-әниең, тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың, бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла диләр. Без дә сезне котлыйбыз, иң изгетләкләр сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер теләп калабыз. Çaklarda күңелеңә шатлык тулсын, бәхеттерне якынлардан, чын дусларың терәк булсын, сиңа авыр чакларда.
аяз булсын тормышың күге кояш нурын сибә тик сиңа бүген сагышларны онут елмаеп яшә йолдызларда күктән сиңа эндәшә күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк Тормыш юлларында бик күп көч кирәк Йөрәктәге җырны җиргә таратып Җырлыйм синең өчен сине яратып Күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда Бүген төрле бүләкләр Чыны күңелдән чыккан матур теләкләр Шатлык та кайгы да булыйк без бергә Аермасын язмыш безне гомергә Күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда Күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда Күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда Күңелеңә шатлык тулсын бәхетле якынлардан Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда Җырлы бүләк тапшыру кысаларында соңгы тәбрикләү хатын укуга күчәбез. Шәмәрдән бистәсендә гомер итүче әниебез Сибгатуллина Гүзәлия Рафаил кызын 50 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, син ихлас күңелебездән туган көнең, юбилеең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең ныклы, гомерең бәхетле, озын булсын. Алдагы көннәреңдә дә тынычлыкта, муллыкта авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә, безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тыеп, безгә ныклы терәк, тормышыбызның яме булып, озак яшәүеңне телибез. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә әни, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле, шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Киң күңелең, юмартлыгың өчен, кояш белән сине тиңлибез, шатлык белән, тулы куанычлы, озын гомер сиңа телибез. Котлы булсын әни юбилеяң, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрмәй, бәхет белән үтсен синең гомер күзләрең. Гомер юлың озын, озак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Кадерле әниебез, син күпме генә авырлыклар күрсәң дә сынмадың, сыгылмадың, көчле ихтыярлы, нык,
сабыр булып калдың. Син безнең өчен иң кадерле изге кеше, киңәшчебез, таянычыбыз булып яшисең. Мең рәхмәт сиңа. Килер елларыңны сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән, бәрәкәтле мул тормышта безне куандырып, оныклар сөеп яшәп үткәрергә насыйп булсын. Кадерле әниебез, котлы булсын юбилеең, гомерләрең үтсен шатлыкта, кайгы күрмәй, ширне белмәй, яшә әле, әни, тынычлыкта. Сиңа атап сәламәтлек сорыйк, яшигәле шулай бергәләп, мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар, чакларда да көлгәләп. Гомер уза диеп уфтанма, еллар үтү бер ни түгел ул, сау сәламәт булып имин яшәү, уртак шатлык, улы бәхет ул. Иң изгетләкләр белән кызың Диләрә, киявең Айнур, киленең Ләйсән, оныкларың Адель, Артур, Тимур, шушы котлауларга кода-кодагыйларың һәм барлык туганнар да кушыла. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән, сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары ахырына якынлашты. Без сезнең белән сау булашабыз. Кичләрегез ямьле, күңелле үтсен.